Балтач районының бөтенлеген саклап, тормыш алып баручы күркәм гаиләләр. Хөрмәтле райондашлар, сезне Балтач муниципаль район советы, район башкарма комитеты һәм шәхсән үз исемемнән гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне белән тәбрик итәм. Бәйрәм тарихы Ирак үткәннәргә барып тоташа. Гаилә традицияләрен, аның бөтенлеген саклап, яшәүгә омтылу кешелек дөньясының асылы, нигезе булып тора. Үз гаиләсе янәшәсендә җан тынычлыгына һәм бәхеткә ирешә алган кешегенә үзен тулаем бәхетле итеп тоя ала. Гаилә ул җылылык, ышаныч учагы. Ул әти-әни һәм нәсел дәвамчылары. Гаиләнең төп бурычы акыллы, инсафлы балалар үстерү. Аларга лаеклы тәрбия биреп, тормышта үз юлларын табарга өйрәтү. Иң мөһиме, аларның күңеленә сабый чактан ук гаилә кыйммәтләрен сеңдерү. Моның өчен әлбәттә, иң беренче чиратта ата-ана үзе үрнәк булырга тиеш. Районыбызда өлге булырлык күркәм гаиләләр бик күп. Бер-берсен хөрмәтләп, 50, 60 һәм аннан да озаграк парлашып гомер иткән, ил көнгә файдалы, лаеклы балалар үстергән гаиләләргә хөрмәтебез зур. Күп балалы, тәрбиягә бала алып, аларга ата-ана назы бүләк итүче гаиләләргә дә олы рәхмәт сүзләребезне җиткерәм. Гаилә ул олы җаваплылык һәм нинди генә хәлләр килеп туганда да гаилә ныклыгын саклап калырга, омтылырга, шуны максат итеп яшәргә кирәк. Хөрмәтле райондашлар, шушы күркәм бәйрәм уңаеннан һәр барчагызны гаиләсенә тигезлек, тынычлык, муллык, бәхет һәм мәхәббәт телим. Сәламәт булыйк, игелекле, тауфиклы балалар үстереп, алар белән һәрчак горурланып яшик. Илләр имин, гаиләләр нык булсын. Бәйрәм белән.